Әби миңа таш белән бәрсәләр, аш белән ат диеп үстерде. Гомер дигән шушы озын юлда ул акыллы иде, күп күрде. Тырыш диде, өйрәнгәнең сиңа, эшләгәнең миңа булса да. Кеше алларында яшең түкмә, күпме генә күңелең тулса да. Әгәр чыкса корган эшең, минлегең белән масайма. Бар кешегә кара тик елмаеп, юкка барга балам тырсайма. Абынсаң тор, кеше кулы көтмә, серең ачып салма барсына. Кай вакытта хәтта дуслар түгел туганнар да дөнья тарсына. Кызган чакта адым ясама син, әйтер сүзең сөйлә тик үлчәп. Күрше хакын хакла гомер буе, рәнҗетсәләр кал иренең тешләп. Әби миңа күп өйрәтте элек, шулай тиеш кебек булырга. Тик нигәдер башкаларга шулай кушмаганнар тормыш корырга. Ташы белән аткач, аттым ашы белән, егылгачтан ярдәм көтмәдем. Кулын сузган ярдәм сораучының яннарыннан үтеп китмәдем. Атлап барыр юллар барыбызның бер үк төсле, олы, бормалы, тик берәүләр сүзгә колак сала, башкалары яши үз аллы. Әллә инде үскәннәр әбисез, керешәлми бу хәлләргә. Тыныч ятсын мәрхүм әбекәем, рәхмәт тәрбиясен биргәнгә.